шушы шигыремне сезгә укып китәсем килә. Тукайма килдем дип атала шигырем. Бакыр һәйкәленә баш ияргә җыелдык без бүген бирегә. Мин дә килдем, газиз милләттәшләр, сүз әйтергә анам телендә. Анам теле Тукай теле минем, күчкән гасырлардан гасырга, саклый аны якын кардәшләрем. Бик зур хәзинә ул асылда. Кем уйлаган ятим апушының шушы телдә иҗат итәсен, бүгенгәчә һәрбер шигъри юлның халкыбызга хезмәт итәсен. Шигъри юлларын ди тырышлыкка, матурлыкка олы кешене. Татар уян, йоклама ди берүк, көрәшкә җик булган кешене. Китапларың мирас булып күчәр бездән соң килгән буынга. Рухың тыныч булсын халкың өчен, бездәй ул кызларың бар инде. Әйтеләсе килгән күпме сүзләр калгандыр ла синең күңелдә. Шуңа күрә җырлый бүген татар моңлы зарлы Тукай телендә. Газиз халкым сине һич онытмас, үреп җырлар үзенең моңына. Мин сөйләгән гади шигъри юллар дага булып барсын рухыңа. Амин.